Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. СВОда катнашучыларның гаиләләренә ярдәм, торак, сәламәтлек саклау, мәгариф, төзелеш үзе баручы ел нәрсә белән истә калды. Табиблар һәм альпинистлар яшь пациентлар өчен сюрприз әзерләгәннәр. Нинди? СВОда катнашучыларның гаиләләренә ярдәм, торак, сәламәтлек саклау, мәгариф, төзелеш. Бүген мэриядә аппарат киңәшмәсендә Наил Мәгдиев 2025 елга нәтиҗәләр ясады. Быел яңа инфраструктура проектлары гамәлгә ашырылды, инвестицияләр җәлеп ителде, эш урыннары булдырылды. Узып баручы ел нәрсә белән истә калды? Бу хакта киләсе минутларда. 2025 ел республикада ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде һәм җиңүнең 80 елыгына туры килде. Исегезгә төшерәм, бүген 5000-гә якын чаллылы махсус хәрби операция зонасында хәрби хезмәттә. За мужество и героизм, проявленные в ходе выполнения боевых задач в зоне специальной военной операции, наши воины удостоены высоких государственных наград. К сожалению, среди них есть и погибшие воины. Их имена навечно внесены на стену у мемориала «Родина-Мать» у Вечного огня. Высокое звание Героя России посмертно присвоено нашему земляку Сергею Чебневу. 2025 елда Мәскәү һәм бөтен Русь патриархы Кирилл Воскресенск кафедраль соборының нигезенә таш салды. Ислам рухи агарту үзәге төзелеше дәвам итә. В городе в этом году открылась и работает православная гимназия, где детям прививается любовь к родине и духовным ценностям. В 71-м микрорайоне города для верующих мусульман построены новые мечеть Изгуай. В городе в этом году завершилось строительство синагоги. Төзелеш тармагында да югары темплар саклана. 290 мең квадрат метрга якын торак файдалануга тапшырылган. Квалификацияле белгечләрне җәлеп итү өчен аренда йортлары төзелә. Күп балалы гаиләләрне җир кишәрлекләре белән тәэмин итү буенча эш алып барыла. Мы ведем конструктивную работу с руководителями 9 близлежащих муниципальных районов по формированию новых земельных участков для представления многодетным семьям. Мы эту работу будем активно продолжать и в следующем году. Быел яршалда безнең ишегалды программасы буенча 79 ишегалды төзекләндерелде. Уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру программасы кысаларында Прибрежный паркын һәм Фикърәт Табиев исемендәге яр буйларын төзекләндерү эшләре дәвам ителде. Йогышлы авырулар хастаханәсенә капиталь ремонт тәмамланды. 5-нче шәһәр хастаханәсе төзелеше буенча әзерлек эшләре алып барыла. За последние 11 лет построено 11 новых школ. В 22-м микрорайоне жилого комплекса в Замелекесье в этом году открыта еще одна новая школа на 1224 места. Открытие этой школы позволило снять с повестки дня вопрос обучения детей в 3-ю смену. Моннан тыш район яшьләр үзәге балалар сәнгать мәктәбе ремонтланган, Яршаллы Курчак театрында төзекләндерү эшләре төгәлләнгән. 2025 елда 5 төп юл яңартылды. Яшьлек проспекты, магистраль Орловск, Маршал Жуков урамнары һәм Боровец күпере. В рамках программы модернизации коммунальной инфраструктуры нацпроекта «Инфраструктура для жизни» построены капитально отремонтированы сети водоснабжения и водоотведения на сумму 1 миллиард 800 миллионов рублей. 2026 елда шәһәр 2 зур юбилейны билгеләп үтәчәк. Беренче КАМАЗ йөк автомобиле чыгарылуга 50 ел һәм Яршаллыга нигез салынуга 400 ел булачак. Лилия Гатина, яңалыклар. Кыш бабай белән кар кызын күрергә хыяллансалар да, хастаханә койкасына эләккәннәр кемдер балалар бакчасында иртәнге бәйрәмгә эләкмәгән, кемдер яңа елны медицина учреждениесендә каршылаячак. Ләкин мөгъҗизалар була һәм яхшы тылсымчылар хәзер йогышлы авырулар хастаханәсендә дәвалаучы яшь пациентлар янына үзләре килергә карар кылган. Табиблар һәм альпинистлар, малайлар һәм кызлар өчен нинди сюрприз әзерләгәннәр? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Бер юлы 8 кыш бабай, кар кызы һәм Чебурашка хастаханә түбәсеннән альпинистлар кирәк-яраклары ярдәмендә төштеләр. Бу идея оештыручыларга 3 ел элек үк килгән, әмма беренче тапкыр ниятләгәннәрнең барысында 25-нче елда гына тормышка ашырырга ирешәләр. Работаем уже больше 30 лет с самим альпинизмом, а идея, вот не знаю, как-то увидели по телевизору и что-то тоже загорелись. В других городах просто это нормально работает, а у нас вот нет, и мы решили это попробовать. Я Снегурочкой играю в первый раз, но с веревками у меня есть опыт.
Я подумала, что это интересная идея, мне предложили. Я подумала, что было бы здорово повеселить людей. Әкият геройлары образлары бәйрәмне исәпкә алып сойлап алынган. Алда яңа ел балалар кар кызына Кыш бабайга ышаналар, теләкләренең үтәлүен көтәләр. Чебурашкада балаларның яраткан персонажларының берсе, шуңа күрә ул да командага эләгә. В роли Чебурашки, да, впервые. Прикольно, только ушки будут закрывать мне. Главное, чтобы дети узнали. Очень классно детей поздравить, тем более в такой праздник, чтобы у них главное было настроение и праздничное настроение. Дед Мороз, приходи! Мы тебя ждем! Иң төп тылсымчыны балалар бергәләп чакырдылар. Йогышлаулар хастаханәсенең кечкенә пациентлары һәм аларның әти-әниләре тәрәзә янына килде. Барысы да Кыш бабай белән кар кызы килгәнен түземсезлек белән көттеләр. Үземнең гомеремдә беренче тапкыр Кыш бабайны тәрәзәдән караганын күрәм. Бик ошады, кызыма да бик ошады. Йогышлаулар хастаханәсендә 18 яшькә кадәрге 90 бала дәвалана. Медицина учреждениесенең баш табибы Ришат Нохманов сөйләгәнчә, акция балаларга бик ошаган. Было приятно видеть, как детки с большими глазами смотрели на это все дело, как им было интересно. Вот. А для меня, знаете, важно, у самого же детей много, да? Вот. И когда видишь вот эту их яркую реакцию, вот она такая неприкрытая реакция, да? Вот, она дорого стоит. Поэтому вот и детям небольшой праздник в наших стенах, вот, чтобы они держались как герои. Тагын хастаханәнең яшь пациентларына яңа ел бүләкләре өләшенде. Шулай булгач, балалар бу көнне бәхетле иделәр. Димәк, альпинистларның һәм медикларның төп миссиясе уңышлы булды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тохир Бикметов, яңалыклар. Өстәлдә Камчатка балыгы һәм улдыга димәк елда тәмле тук мул булачак. Яңа елны ничек каршыласаң, шулай үткәрәсең дип исәпләү кабул ителгән. Затлы диңгез ризыкларын Green Сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Ләкин ашыгырга кирәк. Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкә күргәзмәсенә бару өчен нибары 2 көн генә вакыт калып бара. Омуль, палтус, тунец һәм айлы балык. Киштәләрдә ерак көнчыгыштан килгән 35тән артык затлы балык бар. Бәйрәм өстәленә тәмле затлы ризыкларны Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкә күргәзмәсендә табарга мөмкин. Бутербродлар, салатлар, канапе, күз алдына гына китерегез, ничә төрле ризык һәм кабымлыклар әзерләп була. Хочу взять икру и красную рыбу для бутербродов. Традиции на Новый год поесть красные корки, рыбки. Это очень вкусно. Ассортимент здесь, конечно, очень хороший. Вот молодцы, что под праздник приехали. Регулярно берем масляную, ну, на праздник икру. Я икру купила, соленую красную рыбу купила на новогодний стол. Бутерброды делать. Каждый год перед Новым годом сюда прихожу, покупаю рыбку на стол. Все любим рыбу, особенно на Новый год, как без рыбки, без вкусной, без красной. Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкә күргәзмәсе гурманнар һәм тәмле балык яратучылар өчен оҗмак. Сайлап алу өчен бирдә ассызлы кайнар һәм салкын су белән ысланган балык тәкъдим ителә. Алар җимеш агачлары утыны төтенендә әзерләнә. Привезли вам всеми любимый королевский лосось. Это хит продаж. Это у нас свежесоленое, очень нежное, вкусное, богато витаминами, микроэлементами. Яңа ел өстәленә кызыл улдык та сатып алыгыз. Эре бөртекле, чама белән тозлы балык һәм улдыкны сатып алып туңдырырга мөмкин. Ул үзенең тәмле һәм файдалы үзәкләрен югалтмый. Алда бит Раштуа, Иске Яңа ел, Татьяна көне бәйрәмнәре дә көтелә. Сезне 31 декабрьгә кадәр Green Сәүдә үзәгендә беренче катта көтеп калалар. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исәнлек булыгыз. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра масляная. С 22 по 31 декабря. ТЦ Green, остановка Глобус.